Бисмиллах, алхамдулиллах, салату вассалам аля расулиллах. Телефон сөндірдіңізме дегеш, еске түсті бір шондай Россия Ислам университетінде қызық етіп сөйлей тұрған нейді, ол бір дұға болсын енді иншалла хазіретке. Сулейман хазірет, юғалды бетінде біздің. Алланың рахметінде болсын енді. Бір уақыт ол проректор болғанда Риуда. Намазда, фарызда бір шәкірттің телефоны шалтырый. Һәм бүтін намазның нейін бұза енді. Рәхатын бұза. Ауыл хазіретінде шундай, шүкіріге шулай фарыздан соң тұрып, бейік ұзақ етіп, шәкірттер айтайынды бізді сүкті дей. Сүкті, намазда хушуқлық керек, сіз мұнда телефонларыңызды сөндірмейсіз, тігілей, бұлай, бейік ұзақ сөйледі енді. Прямо орбыт дегенде тыңлай, шундай қата сөкті енді дей. Шуа ұялып нетіп бұтырдық та дей, шуннан ярар сүннет оқығыз деп, бұрылды да сүннетке басты дей. Хам тегін телефоны жығылай дей. Шуны шәкіртлер қызық етіп сөйлейлер. Алла рахметінде болсын. Бек, машалла, көңілі хазірет. Ахирет дәріслерін давам етеміз, һәм біз сіздің білен қиямет күнін үйреніп шықтық. Енді әлбәттә бұл қиямет турында бүтін мәғлумат түгел, қиямет турында мәғлумат көп енді. Шуңа күрә Сират көпіріне жеттік, Сират көпірін шықтық, һәм енді Имам Құртуби, ол енді Құртуби тәфсирі бар. Ол енді өзінің китабында яза, мына шушы кіші дей шушы Сират көпіріне келуін һәм Сираттан шығуын көз алларға тиішті. Бұл пейғамбар өзінің хадис түгіл, бұл Құртубиның зор ғалимінде, ол тәфсир ғалимі біздің шулай бет. Ол дей шуны көз алына кетірге тиішті. Неше кетіп, мына ол келе көпмі ауырлықлар өткеннен соң, көпмі сынаулар өткеннен соң бетінде, ол келе шушы Сират көпіріне, аны енді хатта дүнияда қай вақыт кішінің аяғы көтермей, шулай бетінде. Аяқлары қалтырай башлай, қорыққанға, қайғырғанға, бір шылғанға, қай вақыт кіші орынды қаутыра тезірек, бір қарағанда сәлемет болған аяқлары нәрсе тыңламай башлай. Әмінда енді шушы Сират көпіріне басқанда, інеден дәнішке, шәштен дәнішке, һәм қылыштан да өткен болған шушы Сират көпіріне басқанда, әлбәтті аның аяқлары нәрсе енді біршілмеші, қайғырмеші кетіріп басмайашақ. Кіші бик қаты қайғырашақ. Һәм аны қорқу бик қаты басашақ. Һәм ол көрәшәк көпір, ол біз дүнияда көрген көпір түгіл. Ол қылыштан да нішке, бик нішке көпір. Һәм ғадетті қойандыр барғанда асқа қарама дейлер. Шай бітінде. Не смотри вниз дейлер. Чүнки нешлейсің, асқа қарасаң, тағында қорқа башайсың. Мұнда аста нәрсе? Жаханнам. Аста жаханнам. Мұны көз алына кетіріп болмай. Мұны Голливудның бір режиссері да ясай алмай. Мұна көрсетелер бейтін анда теге түрлі кинолар, анда Властелин колеслар, тауаша шыққанда жер ішіле башлай, аста ут яна. Бұлар бүтін сәкиет. Бұл қияметнің қорқынышлығы, дәқшәті білән мұны көз алына кетіріп болмай. Шуңа күрә син басасың, шушы аяғың білән қылыштан да өткен, нішке болған. Шушы көпірге, көпір астында нәрсе? Жаханнам. Һәм син біләсің, көпірден шығасың екен, құтыласың. Көпірден түшәсің екен, түшәсің. Шулай бит. Шулай тұрып, адам баласы аяғы білән басашақ Сират көпіріне. Аста яна жаханнам. Жаханнамның ялқыннары ырғақ болып, менә көпір үстіне қадыр. Һәм сенің көзің көре алда бір кіші абынды. Бірсі еғылды. Бірсі басып қалды, тартып алса да бір үлішін. Хадислер өттік шуа бетінде. Бар бүтінісі хадистен. Біз теге қазір кино ясамайбыз. Әкият хиялы кино түгіл. Бұл бүтінісі хадис. Ырғақлар менә дейді Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Кімніңдір итін ертіп ала дейді.
Ләкин Алланың рәхмәте ул басып кала диде. Кемдер нәрсә? Кемнедер сүрәп алып та төшеп китә. Һәм шуңа күрә син белмисең, һәр нәрсә була. Сиңа бит кулыңа гарантия, билет не тормадылар. Шуңа күрә кеше кіріп кетті. Әлі біз нәрсе дедік? Жаханнамның тауышы шыға дедік. Жаханнамның тауышы бар. Һәм менә дөньяда да мин инде шул хәтлектәге дөньяны күп күрдем дип әйтә алмыйм, ләкин дөньяда да куркыныч әйберләрнең берсе тавыш. Тавыш. Менә мәсәлән кай вакыт торба бәрә, зур торба, менә моның хәтлек. Торбадан яки нәрсәдер чыган да, нәрсәдер су бәрә, нәрсәдер пар бәрә, шул тавыштан нишләтә? Куркыта. Ягъни тавыш ул үзе бер куркыныч әйбер. Ә монда нәрсә дидек? Коръән аяты. Жаханнам үзенә килүчеләрне күргәч ерактан нишли? Сулый башлый. Пышлый башлый, ырылый башлый. Чөнки аның эше шул, ул үзенең эшен эшли. Һәм менә монда кешенең куркуы тагын да арта. Шуңа күрә сират ул үзе бер зур сынау. Ул үзе бер сынау. Аяклар калтырый, ул ялгыш баса, абынып китә, шайкалып китә. Сыртта нәрсә тиелгән? Гынахлар күп. Шулай бит инде. Һәр кешенең гынахлары күп. Ул бит менә кемгәдер рәхәтләнеп җир буйлап йөрегә гынахасы бул нитмәде, кымачаламады. Йөрде ул Аллаһ биргән вакытын. Әмма теге дөньяда алай булмый. Алай булмый. Шуңа күрә бер аягыңны авырлык белән куйсаң, инде уйлыйсың, аны алып икенчесен ничек куярга микән дип. Сиратны бит чыгарга кирәк. Шуңа күрә кемдер иманына, тақвалыгына, гамәлләренә күрә нәрсә дидек, төрле тизлектә чыгачак. Кемдер яшын тизлегендә, кемдер күз ачып йомганчы, кемдер җил кебек, кемдер йөгереп чыгачак, кемдер атка, кемдер диягә утырган кебек. Шулай итеп үзе бер сынау булачак, күпердән чыгу, Раббым инде сират күперләреннән чыгарга һәм Аллаһның рәхмәте белән җәннәтләргә керергә насыйп итсен. Тамам. Biz күчәбез, иншалла, ахират дәресләренең дәвамы инде җәннәт белән җәһәннәмгә. Күчәбез җәннәт белән җәһәннәмгә. Иң беренче инде килә җәһәннәм, ләкин мин инде китап буенча барсак, бер 3 дәрестән соң да беркем калмас дип куркам. Чөнки җәһәннәм дәресләрен уку җиңел түгел, әмма аны укырга кирәк. Чөнки дөньялыкта курыккан, дөньялыкта борчылган ахиратта курыкмас. Ахиратта борчылмас иншалла. Шуңа күрә дөньялыкта имин булган, имин дигән сүз ул ничегә курыкмаган. Бер нәрсәдән курыкмаган. Җәһәннәмнән дә курыкмый, Аллаһның ачуыннан да курыкмый, газабыннан да курыкмый, ул теге дөньяда алачак бөтенесен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аллаһның газабыннан ди, мәкерлегеннән имин булып йөри кафирләр генә ди. Кафир генә курыкмый, мөселман куркырга тиеш. Һәм никадәр син Аллаһка якынайсаң, шуның кадәр син куркырга тиеш. Шуңа күрә мин инде уйладым да, барыбер яхшырак, дөресрәк булыр бер дәрес җәһәннәм, бер дәрес җәннәт. Һәм карыйбыз инде кайсы дәрестә кешеләр күбрәк була. Ләкин җәннәткә керер өчен җәһәннәмне өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә җиңелрәк булсын өчен миңа да, сезгә дә иншалла бүген инде икесе турында да сөйләшербез, ләкин безнең инде тема бүген җәһәннәм булыр. Җәһәннәм, чөнки җәннәт инде ул әле тагын кайтырбыз аңа, ул бакча дигән сүз. Җәһәннәм ул инде менә шушы җәһәннәм чокыры дип әйтәбез, шулай бит инде. Һәм җәннәт тә җәһәннәм дә ул кешеләрнең кайтасы урыннары инде. Кайтасы, барасы дип әйтмим. Чөнки туган якка кайтмыйлар. Бармыйлар, шулай бит инде татарда. Авылга кайтабыз дип сөйләшәләр бит. Шуның кебек кеше җәннәткә, җәһәннәмгә кеше кайта. Чөнки кешеләрнең инде ул җәһәннәм, җәннәт, җәһәннәм бар, һәм анда һәр кемнең дә урыны бар. Безнең аерым дәрес булачак иншалла. Ничек итеп Аллаһ Тәгалә юктан бар итәсе. Әле бит кешеләр юк. Әле кешеләр юк. Кешеләр әле җир һәм күкләр дә юк. Какой монда динозаврлар, ниләр, әле җир, күк юк.
Юк ул. Планетада юк, кояшта юк, айда юк. Инде Аллаһ Тәгалә тәкъдирне бар кылды һәм тәкъдирдә нәрсә? Җәннәт, җәһәннәм, җәһәннәмдәге урын, җәннәттәге урыны кешенең бар. Шуңа күрә җәһәннәм ясалгач та һәрберебезгә урын бронь анда куелды. Җәннәткә юктан бар ителгәч тә җәннәттәге урын билгеләнде. Шуңа күрә кем керә җәннәткә, җәннәттә бит җәһәннәмгә киткәннәрендә урыны бар. Алар аны бүлешәләр. Кем керә җәһәннәмгә, җәһәннәмдә кемнәрдер җәннәткә китте бит, аларның урыннары калды. Алар аны бүлешәләр. Шуңа күрә һәр кемнең җәннәттә дә, җәһәннәмдә дә урыны бар. Нәрсә ул җәһәннәм? Җәһәннәм Аллаһ Тәгалә үзенә иман китермәүче, аның диненә, аның юлына каршы баручы һәм Аллаһының җибәргән пәйгамбәрләрен ялганчы дип әйтүче шушы кафирләргә әзерләнгән йорт. Кафирләр өчен әзерләнгән йорт ул. Һәм җәһәннәм, әлбәттә, ул Аллаһның газабы. Ул Аллаһның газабы. Аллаһ шушы газапка тартачак аңа, аның диненә каршы чыккан бәндәләрен. Һәм әлбәттә җәһәннәм ул инде бик зур ничек әйтергә, бик зур хәсрәт, бик зур җиңелү дип әйтик инде. Җиңелү ул, чыннан да ул, моннан да зур җиңелү һәм бик зур хурлык. Шуңа күрә Коръәни Кәримдә шундый аят бар, дуга бу. Әйтәләр бит инде биле Раббана дугалары. Шуларның берсе Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Раббана иннaka man tudkhilin nar faqad akhzayta. Я Раббым, әгәр син бер кешене утка кертсәң, син аны хурлыкка төшердең. Бу хурлык. Уттан да зур хурлык юк. Faqad akhzayta wa ma liz-zalimin min ansar. Һәм залимнәргә ярдәм итүчеләр табылмас ди. Бер кем дә ярдәм итә алмаячак аларга. Бер фәрештә дә килеп аларны выручать итә алмаячак. Бергә мәкерлек кылып йөргән шайтаннары да ярдәм итә алмаячак. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Ва ма лиз-залимин мин ансар. Залимнәргә ансарлар булмас ди, ягъни ярдәм итүчеләр табылмас ди. Бу Әл-Гимран 192. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Тәүбә сүрәсенең 63-нче аятында әйтә: "Алам я'ламу аннаху man yuhadidillah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam khalidan fiha." Әллә алар белмәдеме ди? Әллә алар белмәдеме ди? Кем Аллаһка һәм аның илчесенә дошманлык күрсәтә ди? Монда инде бөтен пәйгамбәрләргә дошман булып чыгучылар турында сүз бара инде. Fa inna lahu nar jahannam. Аны ди җәһәннәм уты көтә ди. Khalidan fiha, уланда мәңге калачак ди. Заликал хизюл азим. Һәм менә бу ди бик шундый бик зур, бик кайгы инде бу ди. Бик зур, бик шундый авыр кайгы ди. Бу Тәүбә сүрәсе 63-нче аят. Шулай ук Зумар сүрәсе 15-нче аят. Иннал хасирина аллазина хасиру анфусахум ва ахлихим яумал қиямah. Ала залика хувал хусранул мубин. Дөрестлектә ди, менә хәсрәт сүзе икәү. Гарәп телендә хәсрәт бар, хәсрәт кайгы. Хәсрәт. Бар хасара, хәсрәт. Хәсрәт ул инде убыток дигән сүз. Ягъни кешенең шушы бер нәрсәсез калуы, кешенең шушы җиңелүдә калуы, убыток дип килә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Дөрестлектә ди, бөтен нәрсәләрен югалтучылар кемнәр ди? Кемнәр үзләрен һәм гаиләләрен кыямәттә югалталар ди. Ягъни шушы югалтуда калдыралар ди. Чөнки үзең генә түгел бит әле, син үзең белән иярткән гаиләңне дә нәрсә? Якыннарыңны да утка алып кырып китәсең. Ягъни шын кайгыга төшүчеләр кемнәр? Югалтучылар кыямәттә үзләрен һәм туганнарын хәсрәттә калдыручылар ди. Ала залика хувал хусранул мубин ди. Менә бу шын хәсрәттә калу шушыл ди. Ягъни дөньялыкта кеше акчасыз калырга мөмкин, Алла сакласын, ләкин барыбер исән кала, аякка баса. Без беләбез, зур-зур сәүдәгәрләр, байлар бер нәрсәсез калалар. Әкрен генә аякка басалар, әкрен генә ризыклары табыла. Шуңа күрә дөньядагы авырлык ул китә. Шулай бит инде.
шын югалту. Аллаһ Таала нәрсә ди? Кыямәт югалту ди. Кашан кеше кыямәттә бөтен нәрсәсен югалта. Менә бу шын югалту ди. Зумара сурәсе 15-нче аят. Чөнки шуннан да мөхтәрәм җәмәгать җәһәннәм Алла сакласын, анда шундый хәсрәт, анда шундый кайгылар, аларны кагазга язып бетереп булмый, аларга нык каләм белән генә тасвирлап булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кат әйтә. Кат нәрсә ди? Иннәһа саат мустақарран ва муқама ди. Шуннан да җәһәннәм туру җире буларак бик начар җир ди. Ягъни кемдер шунда торачак бит инде, кемдер шунда калачак. Шуңа күрә калу урыны буларак, кайту урыны буларак ул бик начар җир дип әйтә. Җәннәт һәм җәһәннәм. Алар бар кылыначакмы? Әллә инде бармы? Чөнки әгәр дә без карасак юлны, яшәү юлын, без бит инде беренче һәрберебез киләбез дөньяга. Шулай бит инде дөньяда яшәгәннән соң күчәбез кабергә. Кабердә хәзер кешеләр бөтенесе кабердә. Шулаймы? Безнең үлгән әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, алар бөтенесе хәзер барзахи тормышта дидек без. Хәзер алар кайдыр җәннәт, җәһәннәмдә түгел. Ләкин кемгәдер инде җәннәт, кемгәдер җәһәннәм. Анда барып җитмәсәләр. Шуңа күрә без нәрсә дидек? Дөньядан соң күчәбез кабергә, һәм дөнья белән кыямәт көне әле бит бөтен кеше яшәп бетмәде. Әле дөнья бетмәде, әле җир һаман яши, әйләнә, кояш чыга, яңгырлар ява, җилләр исә. Димәк, әле кешеләр кая барзахи тормышта көтәләр. Менә бу бит инде без әйттек бит период сотворение бар дидек, әни карыны кеше өчен, период испытание бар, дөнья, әле яшәү түгел бу. Бу сынау гына. Период ожидание бар дидек, өченчесе. Һәм аннан китә инде кемгәдер газап, кемгәдер нигъмәт инде. Шуңа күрә әле кыямәт юк, әле мизан куелмады, әле үлчәүләргә гамәлләр салынмады. Димәк, әле җәннәт, җәһәннәм тора, көтеп тора. Шуңа бит инде. Шуңа күрә алар алда әле. Шуңа күрә сорау туа, алар бармы инде? Әллә булачакмы? Монда галимнәребез әйтә, ул инде Имам Тахауи гакыйдәсендә дә килә, галимнәр арасында өммәттә бер нинди дә каршылык булмады. Бөтенесе әйтте, җәннәт тә бар, җәһәннәм дә бар диде. Фақат әүвәлге гасырларда менә шушы фитнәләр киткәч, Муътазилә кебек, шушылай аларның инде гакыйдалары адашкан, гакыйда әһелләре чыгып, алар инде әйттеләр, юк, әле кыямәткә кадәр җәннәт юк, җәһәннәм юк, алар аннан соң гына бар кылыначак дип, алар инде шулай аңлатырга тырыштылар, ләкин ислам өммәте моны кабул итмәде. Әһле сунна моны кабул итмәде. Шуңа күрә җәннәттә, Имам Тахауи әйтә, җәннәттә, җәһәннәмдә алар икесе дә бар, алар ясалган, юктан бар кылынган, менә шушы җир шары кебек инде алар бар. Алар бер кашан да туктамыйлар, бер кашан да бетмиләр. Бетмиләр. Һәм Аллаһ Тәгалә җәннәтне юктан бар кылды. Җәннәт ничек әйтергә, җәннәт әһелләре булган кешеләр яратылган юк. Әле кешеләр юк иде, инде җәннәт бар. Аллаһ җәһәннәмне юктан бар кылды, әле җәһәннәм әһелләре юктан бар кылынмаган иде. Кешеләр юк иде. Шуңа күрә ул инде җәннәттә, җәһәннәмдә алдан ук бар ителделәр, бар кылындылар. Һәм әлбәттә инде җәннәткә кемнәр керәсе, җәһәннәмгә кемнәр керәсе, алар билгелеме? Аллаһ Тәгалә өчен, алар да билгеле. Шуңа күрә бөтен галимнәребез әйтә, җәннәт тә бар, җәһәннәм дә бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәннәтне тасвирлаганда да моны искә ала, җәһәннәмне сурәтләгәндә дә искә. Мәсәлән, уиддат лил муттақин ди. Җәннәт юктан бар әзерләнде ди. Әзерләнде. Кемнәр өчен? Тақва бәндәләр өчен ди. Уготован для богобоязненных ди. Все, ул уже әзер. Җәннәт уже әзер. Яки мәсәлән, уиддат лиллазина аману биллаһи ва расулихи ди. Җәннәт юктан бар кылынды ди, әзерләнде ди. Кемнәр өчен? Аллаһка һәм аның илчесенә иман китерүчеләр өчен ди. Шуңа күрә җәннәт тә бар, җәһәннәм дә бар, икесе дә бар. Һәм моңа инде күп аятлар китерергә була. Инна җәһәннәме канат мирсада, Нәбә сүрәсе
Дөреслекдә литагин мааба, дөреслекдә җәһәннәм ул көтеп торучы һәм инде нәрсә әзер булып көтеп торучы һәм Аллаһның шикләрен бозучыларга кайту урыны буларак торды ди. Ягъни инде тора, көтеп тора. Ул әзер, ул бар. Һәм хадисләрдә дә бик күп хадислар килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта үз күзе белән җәннәтне, җәһәннәмне күреп кайту турында. Мәсәлән, Исра һәм Миграж. Беләсез инде, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мигражда, Миграж нәрсә ул? Күккә ашу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны Җәбраил килеп алып китте күккә һәм ул анда күрде барзахи тормышны да, күрде җәннәтне дә, җәһәннәмне дә. Шулай бит инде. Һәм менә шуларның берсендә бу бөтен хадисны укып тормыйм. Анас радиллаһу анһудан килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Сумман талаqa би Җибрил ди. Соңыннан ди Җәбраил мине ди Сидратул Мунтаха дигән урынга алып килде ди. Сидратул Мунтаха ул инде теге агач дип тә килә, ни, лотос дип тә килә. Мине шул җиргә алып килде ди. Һәм нәрсә ди? Фа гашияһал алванун ла адри ма хия ди. Шул вакыт ди мин күрдем ди, ул шул кадәр төрле төсләр белән зиннәтләнгән иде ди. Мин хәтта аны аерып бетерә алмадым ди. Ягъни бик матур, бик күркәм җиргә килде. Һәм мин сорадым ди, бу нәрсәсең бу дип сорадым ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям белми, беренче тапкыр күрәм. Һәм шунда инде миңа әйтелде ди, ни ди, мин ди шуннан соң кирдем ди. Сумма удхилтул җанна. Мин ди мине ди җәннәткә алып кирделәр ди. Фа иза фиха җанабидул лу'лу'a ди. Мин анда күрдем ди, ни, жемчугтан, энҗедән күрдем ди, шатерлар ди, шатырлар күрдем ди. Шатырлар күрдем ди. Алар энҗедән иде ди. Ва иза турабухал миск ди. Аяк астында миск иде ди. Ягъни исле май иде ди аяк астында. Менә мин шуларны күрдем ди. Димәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үз күзе белән күрде, булган әйбернеме? Әллә буласы әйбернеме? Юк, булган. Димәк, җәннәт бар, туфрагы бар, уже үйләре салынган, ниләр инде шатры дип килә инде, райский шатры, шатырлар. Алар энҗедән ясалган инде. Жемчугтан. Шулай Абдулла ибн Умар тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, әгәр дә сезнең арагыздан берегез ди, кабергә керсә ди, урида алейхи мақ'адуху бил гадати вал аши ди. Аңа ди, аның кайтасы урыны ди иртә һәм кич күрсәтеләчәк ди. Димәк, кемдер кабергә киреп яткач, иртә һәм кич кемгәдер күрсәтәләр җәһәннәмдәге урынын, кемгәдер күрсәтәчәкләр җәннәттәге урынын. Җәннәттәге урынын күрү ул үзе бер нәрсә булачак, үзе бер ниғмәт. Ул кино караячак җәннәттән, ләкин анда ни 3D 5D гына булмый, аның исләре чыгачак хәтта. Аның исләре чыгачак, аның хуш исе керәчәк. Һәм иртә һәм кич ди. Ин кана мин әһлил җаннати фа мин әһлил җаннати. Әгәр дә ул ди җәннәт әһле булса ди, ягъни алга таба ул җәннәткә керәсе кеше булса ди, хәерле изге кеше булса ди, аңа ди күрсәтерләр җәннәттәге урынын. Җәннәттәге урынын ди. Ва ин кана мин әһлин нари фа мин әһлин нар. Әгәр дә инде җәһәннәмгә керәсе булса, аңа күрсәтәчәкләр инде шушы җәһәннәмен. Дәге урынын күрсәтәчәкләр. Һәм нәрсә дип әйтәчәкләр? Һәза мақ'адука хатта ябгасака Аллаһу илейхи яумал қиямати. Будыр синең кайтасы урының, хатта Аллаһ сине кыямәт көненә терелткәнчегә кадәр ди. Ягъни хатта икенче бер хадистә килә, кем үзенең иртәки җәннәттәге урынын күрә, ул дуга кыла нәрсә дип? Я Раббым, тизрәк дөнья бетсә иде дип. Кирәк миңа анданың малай калган, яли институт бетермәгән. Анда аның әле салынып бетмәгән, ие калган иде, аныклар калган иде, беркем кайгысы юк. Чөнки ул нәрсә күрде? Җәннәтне күрде. Һәм шуңа күрә нәрсә ди? Тизрәк кыямәт җитсә иде ди. Ни өчен? Чөнки ул белә кыямәттән соң кая кайта? Шул урынга кайта.
әгәр дә кеше җәһәннәмгә кайтасы булса, һәм иртә кич, карагыз, газапның бер төре, кабер газапларының бер төре нәрсә? Иртә кич аңа күрсәтәләр җәһәннәмдәге урынны. Бу бит үзе бер хәсрәт. Ул булай да кайгыда, булай да газапта. Әле нәрсә? Иртә кич моңа ачып күрсәтәләр. Менә син газапта хәзер, ә син кара нинди газапта булачаксың? Качан? Җәһәннәмгә кайткач. Шуңа күрә ул нәрсә дип дуа кыла? Я Раббым, кыямәт кенә җитмәсен ди. Кыямәт кенә җитмәсен ди. Чөнки белә, хәзер дә авыр, ә кыямәттән соң тагы да авыр булачак. Шуңа күрә менә бу да күрсәтә нәрсәне? Бу да күрсәтә җәннәт бар, җәһәннәм бар. Кеше инде үзенең кайтасы урынын күреп ятачак. Кабердә үк. Шулай ук тагын бер хадис, Барра ибн Азиб тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Фаюнади мунадин минас-самаи", күкләрдән тавыш килер ди, "Ан кад садака абди фафришуху минал-җанна". Минем монда сүз бара, кабердә без сезнең белән бу хадисларны үттек, искә генә төшереп китәм, кабердә сорау алалар. Шулай бит инде. Син кем, Раббың кем, Аллаһ Раббың кем, пәйгамбәрең кем, һәм башка. Шунда инде күкләрдән тавыш килә, бәндәм дөрес әйтте, ягъни дөрес җавап бирде. Шуңа күрә нәрсә ди? Фафришуху минал-җанна. Җәннәттән постель китерегез. Җәннәт ятакларын китерегез. Менә хәзер юк инде ул, әлхәмдүлилләh. Бездә Татарстанда юк инде, ләкин кайбер җирләрдә бәлки бардыр. Мин мәдрәсәдән укып кайткан елларны 96-97 елларда кабер астына салам җәйдергә тырышалар. Кемдер чүпрәк җәйдермәкче була, теге камыш җәяләр, янәсе йомшак булсын, янәсе аңа, әгәр дә ул хәерсез кеше икән, аңа нәрсә генә җәйсәң дә булышмый. Әгәр дә ул хәерле кеше икән, аңа синең камыш сабагың кирәкми. Нәрсә ди? Кад садака абди, бәндәм дөрес әйтте, фафришуху минал-җанна. Җәннәттән ятак җәйгез ди. Кирәкми синең ул түлләрең, рубероидларың, кирәкми салам, кирәкми камыш, кирәкми красный дереводан гроблар, берсе дә кирәкми. Кәчтүм шалбар кирәкми. Җәннәттән нәрсә? Җәйгез ди. Җәннәт ятакларын. Вафтаху лаху бабан илал-җанна. Һәм аның кабереннән ачыгыз ишек җәннәткә ди. Карагыз, кабер с видом кая? Җәннәткә. Витражный тәрәзә ачык, ул җәннәттә. Шуңа күрә аны хадис дип әйтәләр. Ләкин ул барыбер шанычлы хадис түгел, ягъни сахих, хасан дәрәҗәсендәге хадис түгел. Шуңа күрә аны хадис дип әйтергә сакланырга кирәк. Әмма мәгънәсе дөрес. Шуңа күрә минем үзем пәйгамбәрбез әйтте дип әйткәнем юк, ләкин дуга кылганда мин аны кулланам, чөнки мәгънәсе дөрес. Әйтәләр бит, җәннәт, кабер яки җәннәт бакчасының бер бакчасы, яки җәһәннәм шикарының бер шикары. Ул хадисне төрле галимнәр төрлечә әйтә, загыйф диләр, ни диләр, ләкин мәгънәсе дөрес. Шуннан да кемдер кабердә ята, әле кыямәт җитмәде, әле сиратлардан чыкмады, әле гамәлләр куелмады, ләкин карагыз, ул кабердә ятак җәннәттән, шулаймы? Тәрәзә ишек ачылган, инде ул җәннәттә кебек. Ләкин әлбәттә җәннәттә тагын да яхшырак. Шуңа күрә ул әйтә бит, я Раббым, тизрәк дөнья бетсен, тизрәк кыямәт җитсен, җәннәткә кайтасы килә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вафтаху лаху бабан илал-җанна ва албисуху минал-җанна ди. Шәй бер әйтә. Җәннәттән ятак җәйгез ди. Җәннәткә ишек ачыгыз ди. Җәннәтнең исе, һавасы, бөтен әйбер керә. Каберне биләп ала. Һәм өченчесе кием. Җәннәт киемнәре белән кидертегез аны ди. Җәннәт киемнәре белән кидертегез аны ди. Һәм нәрсә ди? Кала фаятиһи мин раухиһа ва тибиһа. Һәм шул вакыт ди җәннәтнең җилләре ди, җәннәтнең хуш исләре ди аның каберенә кирип тулыр ди. Шуңа күрә кабер безнең күз алдында ул 1 метрга 2 метрлы чокыр.
Айлансын да бермейлер. Пішмаққа ғына қоябыз. Солай бет, ләхет алабыз. Қабір 1 метрға 2 метр болса да, 1 метр қозысы да келмей әлі, мәшақат бетін ол. Ансының да қырынан әлі тағын бәлекейгін әшіқыр қозып, шунда тығып қоябыз. Біздің үшін қабір шул. Ләкин қарағыз, хақиқатта хайырлы кішінің қабірі бик зор. Ол дүниядан да зор. Шоға көре қабір тұрмышы, ол бик зор тұрмыш. Міне біз сіздің білән қияметке қадар қабір турында сөйлештік. Шоға бетінші дәріс. Шоға көре қабір жәннеттегі ислер дейді. Демек жәннетнің исі де бар. Жәннетнің ұжы бар исі, жәннетнің хуш исі, хавасы, жилі, жәннеттегі ятақлар, бүтінісі бар деген сөз. Чөнки мыннан 1000 еллык өлген кішілер, мыннан 2000 еллык, 5000 еллык өлген кішілерге де бар бит инде бу демек. Шулай бит. Шуңа күрә инде кабер жәннәттә тормыш бара. Шулай ук Айша радиллаһу анха тапшырган хадистә, бу Имам Муслим риваятында килә, сөйкле пәйгамбәребез вакытында була кояш тотылу, солнечное затмение. Һәм менә шушы вакытта пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Раайту фи мақами һаза кулле шайин уайттум" ди. Менә шушы урында ди, мин сезгә вагъда ителгән бүтән әйберне күрдем ди. Күрдем ди, ягъни Аллаһ миңа күрсәтте ди. Хатта лaqad раайтуни уриду ан ахуда qitfan min al-jannati hayna ra'aytumuni ja'altu uqaddim ди. Нәрсә ди? Менә шул вакытта ди, мин алга таба, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга Аллаһ Тәгалә нәрсәдер күрсәтә, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям басып торган җирендә каядыр алга үренә. Кешеләр бит инде белмиләр нәрсә булды. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мин сезгә вагъда ителгән җәннәтне күрдем" ди. Кем күрсәткән аңа? Аллаһ Тәгалә. Һәм сез мине ди каядыр үренгәнне күреп ди, күрдегез, мин ди җәннәттәге күрдем ди виноград тәлгәшен ди. Кист винограды ди. Һәм мин шул виноградны ди алмакчы булдым ди. Һәм сез мине күреп алганнан соң ди, мин артка таба шигендем ди. Артка таба шигендем ди. Һәм шулай ук мин ди җәһәннәмне дә күрдем ди. Күрдем ди. Димәк ул бар. Шулай бит инде. Яхтиму бa'духа бa'да ди. Җәһәннәм ди бер-берсен яндыра ди. Бер-берсен ашый ди. Ягъни җәһәннәмнең бу уты бусыннан катырак. Бу уты бу утны яндыра. Какой кешене генә? Утны яндыра ди. Бер-берсен ашый ди. Һәм шуңа күрә мин артка таба киттем ди. Ягъни куркып киттем ди. Менә икесен дә күрдем ди. Икесен дә күрдем ди. Бу хакта тагын бер хадис Абдулла ибн Аббас тапшыра. Бер вакыт ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ди намаз вакытында ди кулын сузды ди. Пәйгамбәр намаз укыганда кулын суза. Һәм аннан соң артка таба китә. Кешеләр аңламыйлар нәрсә булды. Кеше күрми бит инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мин ди җәннәтне күрдем" ди. Һәм җәннәттәге тәлгәш виноградны күреп ди, мин ди шул виноградны алырга алмакчы булдым ди. Әгәр дә мин шул виноградны алган булсам ди, сез ул виноградны дөнья беткәнчә ашаган булырыгыз ди. Дөнья беткәнчә шул җәннәттәге виноградны ашаган булыр идегез ди. Шуннан соң мин җәһәннәмне күрдем ди. Минем ди аңа кадәр мондый куркыныч әйбер күргәнем булмады ди. Һәм аның күпчелек әхәлләре хатын-кызлар иде ди. Раайту аксара әһлиһа ниса ди. Шуннан соң сорадылар: "Я Расулаллах, әни сәбәпле? Нигә хатын-кызның ни гаебе бар инде?" Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, монда ул куллана нәрсә дип әйтә? Бикуфрихинна ди. Аларның күферлекләре сәбәпле ди. Хатын-кызларның күферлекләре сәбәпле ди. Шуннан соң кешеләр сорыйлар: "Якфурна биллаһи?" Алар Аллаһка күферлек кылдымы ди? Алар Аллаһка күферлек кылдымы ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Юк ди, якфурнал ашира ди." Алар яхшылыкка күферлек кылды ди.
Күфрлек сүзе ул булган әйберне нәрсә? Танымау. Шулай бит инде. Шуңа күрә монда сүз бара шанмау түгел, күрмәү, танымау. Якфурнал ашира ди. Яхшылыкны ди күрмәделәр ди. Ва якфурнал ихсан ди. Аларга карата булган яхшылыкны күрмәделәр ди. Лау ахсанта ила ихдахунна дахра кулла thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khayran qatti. Һәм аңлата нәрсә ди Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям? Ягъни рәхмәтсезлек турында әйтә. Шөкр итү. Кешеләр сорыйлар, Аллаһка шөкр итмиме? Юк ди. Аларга карата яхшы кылынган яхшылыкка шөкр итмиләр ди. Ни өчен шулай ди? Чөнки син ди кай вакыт ди хатын кызга гомерең буе хезмәт итәсең ди. Соңыннан ул синдә бер генә кимчелек күрсә дә, нәрсә дип әйтергә мөмкин ди? Мин синнән гомеремә бер яхшылык күргәнем булмады дип әйтергә мөмкин ди. Мин синнән гомеремә бер яхшылык күргәнем булмады. Менә бу Бухари риваятендә килә. Монда инде ике мәгълүмат бар инде. Безгә яңа берсе җәһәннәмдә күпчелек хатын-кыз булыр ди. Хатын-кызлар алар вообще күп. Ирләргә карый. Шаймы? Шуңа күрә җәннәттә дә хатыннар күбрәк. Җәһәннәмдә хатын-кыз күбрәк булган кебек, җәннәттә дә хатын-кыз күбрәк. Бу беренчесе. Икенчесе инде сәбәбе. Сәбәбе нәрсә? Рәхмәтсезлек. Димәк, ирдә дә бар ул рәхмәтсезлек. Әмма бу хадистә хатын-кызны Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям айырып әйткән икән, димәк, бу сыйфат хатын-кызда күбрәк. Һәм хатта аңлатып әйтте, шулай бит? Нәрсә диде? Аларга гомер буе яхшылык кылырга мөмкин диде. Ахырдан бер генә кимчелек кылсаң да, синең бөтен яхшылыгыңны онытып, мин синнән гомеремә бер яхшылык күргәнем булмады дип әйтергә мөмкин диде. Димәк, җәһәннәмне күрде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям. Шулай бит? Бу дәлил нәрсәгә? Җәһәннәм бар, җәннәт бар. Хатта нине күрде? Виноградын, йөземнәрен күрде. Шулай бит? Икенче бер хадис. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ваймул лази нафси биядихи, лау раайтум ма раайту, ла дахиктум қалилан ва ла бакайтум кафиран" ди. Җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Әгәр дә сез ди мин күргәнне күрсәгез ди, әзрәк килеп күбрәк елар идегез ди. Мин күргәнне күрсәгез ди, әзрәк килеп күбрәк елар идегез ди. Шуннан соң сорадылар: "Я Расулаллах, нәрсә күрдең?" ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Раайтул җанната ван нар" ди. Мин җәннәтне һәм җәһәннәмне күрдем ди. Җәннәтне һәм җәһәннәмне күрдем ди. Тагын бер генә хадис, иншалла өлгерергә тырышам. Хадислар күп, ләкин мин бу дәрестә инде бөтенесен бу теманы ябырмын дип уйлаган идем. Сахих Муслимда килә. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Аллаһ Тәгалә җәннәт белән җәһәннәмне юктан бар иткәндән соң Җәбраил фәрештәне җибәрде. Нәрсә диде? Бар. Һәм җәннәтне барып күр диде. Һәм җәннәттә мин нәрсәләр әзерләдем җәннәт әһелләре өчен, шуларны күр диде. Һәм Җәбраил китте кая? Җәннәткә. Димәк, җәннәт бар. Һәм җәннәттәге ниғмәтләр димәк бар. Шулай бит. Ул барды җәннәткә һәм күрде җәннәтне. Һәм Аллаһ Тәгалә җәннәт әһелләренә нәрсәләр әзерләгән бөтенесен күрде. Шуннан соң Аллаһ Субханаху ва Тәгалә хузурына кайтып, нәрсә диде? Синең гыйззәтең белән ант итеп әйтәм ди, кудрәтең белән ант итеп әйтәм ди. Кем генә җәннәт турында ишетсә ди, ул анда обязательно керәшәк ди. Керәшәк ди. Ни өчен? Чөнки анда кермичә булмый. Анда берничек тә кермичә булмый. Анда шул кадәр зур ниғмәт, шул кадәр анда рәхәт, шул кадәр матур. Берәрсе җәннәт турында ишетә икән, ул обязательно керәшәк анда ди. Шуннан соң, это еще не все. Әле бөтен әйберне күрмәде бит. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әмер бирде җәннәтнең кыймасын тотарга. Юк, башка фәрештәләргәме? Не важно. Җәннәтнең кыймасы нәрсә? Авырлыклар. Авырлыклар. Кешенең нәфесенә
ауырлық китерә торган әйберләр. Җәннәт окружен тяготами. Җиңеллекләр белән түгел. Димәк, җәннәткә керер өчен нишара кирәк? Ул авырлыкларны үтәргә кирәк. Һәм кыйманы тотканнан соң тагын фәрештәгә әйтте. Бар диде, тагын барып кар диде. Ул бит инде күргән җәннәтне. Хәзер җәннәтнең ниләре авырлыклары аша үтәргә кирәк. Шулай бит инде. Шуннан соң ул буларны күреп кайтты да әйтте: "Я Раббым, ди, гыйззәтең белән ант итеп әйтәм, ди. Анда беркем дә кермәс кебек, ди. Мин ди беркем дә керә алмас дип куркам, ди. Ни өчен? Чөнки җәннәтнең юлы җиңел түгел. Җәннәт бик рәхәт, җәннәт бик матур. Беренче кайткач нәрсә дигәне? Һә? О, кем ишетсә бөтенесе керәчәк. Ләкин җәннәткә керү җиңел түгел. Бөтен кеше керер янда. Шулаймы? Юк, бөтен кеше керсә дөрес түгел. Анда керергә тиешләр иң лаеклы, иң достойный кешеләр. Шуңа күрә кыймасын тотып алгач, күреп кайтты да нәрсә диде? Раббым, гыйззәтең белән ант итеп әйтәм, мин куркам ди, берсе дә кермәс анда дип. Керә алмаслар дип куркам ди. Беркем дә керә алмас диде хәтта. Шуннан соң Аллаһ бар җәһәннәмне күреп кайт диде. Һәм фәрештә китте җәһәннәмне күргә, һәм җәһәннәмдә әзерләнгән, программа, насыщенная программа, газапларны күрергә китте. Ул аларны күреп кайтты, һәм ул күрде, ничек итеп җәһәннәм бер-берсен яндыра, бер-берсен ашый. Һәм кайтты да әйтте: "Гыйззәтең белән ант итеп әйтәм, ди, әгәр бер кеше җәһәннәм турында ишетсә дә, ди, какой күрү, ул анда кермәячәк, ди. Юк, анда ди, ничек анда керергә, ди, беркем бөтенесен эшләячәк, теге кем әйтмешле, сделает все, чтобы кермәс өчен." Шуннан соң Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кыйма тотырга кушты. Нәрсә белән? Шахват, страсть, соблазн, фитнәләр белән. Ягъни кешенең нәфесе ята торган әйберләр. Карагыз, теге урысча әйтәм инде, вот она прелесть испытания. Җәннәткә керәсе килә. Әмма җәннәтне керер өчен нәфесеңне сындырырга кирәк. Нәфескә салынган программа. Аңа авырлык кирәкми, аңа җиңеллек кирәк. Аңа шахват, аңа нәрсә кирәк? Рәхәтлек кирәк. Шуңа күрә җәһәннәмне әйләндереп алдылар рәхәтлекләр белән. Соблазн, фитнәләр белән, шахватлар белән. Һәм нәрсә диде Аллаһ Тәгалә? Бар күреп кайт диде. Хәзер инде кыймасын карый, җәһәннәмен түгел. Шулаймы? Шул әйберләрне күреп кайткач, нәрсә диде? "Я Раббым, гыйззәтең белән ант итеп әйтәм, ди, мин ди бөтенесе дә шунда булыр дип куркам, ди." Ягъни җәһәннәм әйләндереп алынган шахватларны беркем дә җиңә алмас, һәм алар обязательно җәһәннәмдә булырлар дип, бөтенесе дә җәһәннәмдә булырлар дип куркам, диде. Менә шундый хадис бар. Бу да күрсәтә нәрсәне? Җәннәт бар, җәһәннәм бар. Икесе дә бар. Шуңа күрә алар бар. Алар инде көтәләр, һәрберсе үз әхилләрен көтәләр. Хәтта шундый хадис бар бит. Инде аз гына алга киттем, ул хадискә кайтырбыз әле без. Бер көнне җәннәт белән җәһәннәм талаша башлаганнар. Ягъни инде бәхәсләшәләр. Ир белән хатын талашкан кебек түгел инде. Кайсысы Аллаһка кадерлерәк, кайсысының дәрәҗәсе зуррак. Шуннан җәннәт әйтә: "Бөтен яхшылар миңа килә бит", ди. Бөтен яхшылар миңа килә, ди. Шуңа күрә мин яхшырак, ди. Ә җәһәннәм әйтә: "Аллаһның бөтен тәкәбберләре, кафирләр, залимнәр миңа киләләр", ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? "Җәннәткә син минем рәхмәтем", ди, һәм мин кемне теләсәм синең белән нигъмәтләндерәм, ди. Ягъни сине татырга насыйп итәм, ди, синең аша, ди. Ә син минем җәһәннәмгә әйтә, син минем газабым, ди. Һәм мин кемне телим, синең аша газап итәм. Ягъни икесе дә Аллаһныкы, икесе дә Аллаһның вазифасын үтәүчеләр. Шулай бит? Шуңа күрә җәннәттә, җәһәннәмдә бар. Ярар, иншалла безнең вакыт чыкты. Киләсе дәрескә җәһәннәмне дәвам итәбезме, или җәннәткә барып киләбезме? Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.